Ярар, әйдәгез киттек. Беренчедән кар ява. Кар ява апрельдә. Процесс мөһимрәк иде нәтиҗәдән. Ну, мин точно режиссер түгел инде. Дөнья туктады, ниндер эшләр бетте, бүтән анда проектлар. Җәяү барабызмы? Дамбага кадәр. Әйдә җәяү барабыз. Сәлам, бу маршрутка проекты биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәчәкләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм шәһәр буйлап сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Музыкант булып туган шәхес, Шикәрная, Фәрхәт һәм Фәрхәт проектлары авторы, һәр тавыштан музыка ясарга сәләтле шәхес, композитор, битмейкер, диджей, саунд дизайнер һәм әле мин тагын перформер да дип әйтер идем, Ислам Вәлиев, Малси Music. Сәлам, Талия. Сәлам, ничек хәлләр? Хәлләр әйбәт, бик яхшы һава торышы бүген Казанда. Җил салкынча, но мин Казанны һәрвакыт яратам. Кыш көнендә, җәй көннәрендә мондый һава торышы. Казан су бриза просто. Әйе, Казан су бриза, без рәхәтләнеп бүген төшерәбез бу тапшыруны. Сиңа үзеңә медиа киңлектә күбрәк ничек кеше үзеңне атаганнары? Ислам Вәлиев, Малси Music? Ислам, ул киресенчә укысаң Малси. Мин аны беләсезме? 2 атна, 3 атна элек белдем. Шуңа күрә бер яктан аермасы юк, ул барыбер мин. Малси Music та, Ислам да. Бар бит инде Якын кешеләр өчен әлбәттә мин Ислам. Шәхси бренд дигән әйбер бар бит һәм кайберләр, мәсәлән, кайбер музыкантлар әйтәләр мине, менә булай гына атарга бөтен медиа киңлектә, чөнки мин шулай үз имиджымны булдырам һәм бу бик мөһим дип. Мин нишләптер ул турыда уйлаган юк. Ничектер теге барыбер музыкант буларак ниндер кирәк никнейм. Мин хип-хоп үскән вакытта хип-хоп тыңлаган идем. Анда барыбер һәрбер MC-ның анда диджейның никнейм бар. Үз исеме белән үзен беркемдә атамый. Вася Вакуленко, ул Баста, Eminem, белмәм, анда 50 Cent, тагын аларның бар никнеймнары миндә уйладым. Миңа да кирәк ниндер башка исем. Һәм шулай Малси Music. Һәм шулай ничектер ул барлыкка килде дә, шулай калды да. Кремль урамы. Кремль урамы Казанның тарихи үзәгендәге төп урам. Ул 1 май мәйданыннан башлана һәм Россиянең иң борынгы уку йортларының берсе Казан Идел-буе федераль университеты комплексы янында тәмамлана. Еллар дәвамында әлеге урам исеме үзгәреп торган. Башта Спас урамы булган, соңыннан Воскресенская, Чернышевский, Ленин исемен йөрткән. Тик 1996 елда урамга бүгенге исемен тапшырганнар. 1917 елгы революцияга кадәр урам 2 өлештән торган. Урамның Булак белән Кремль арасындагы өлеше тимерчелек тыкрыгы дип аталган. Калган өлеше Триумфаль урамы исемен йөрткән. Ике урам да Жарковский бүгенге көндә Кремль күпере белән тоташкан. Күпмедер вакыт әлеге урам буйлап хәтта трамвай хәрәкәте башкарылган. Без бүген Кремль урамында очрашабыз синең белән. Ни өчен әлеге урынны сайладың? Ну, без Казан уртасында, бер яктан карасаң, бу бик шундый туристический урам дип әйтик инде, монда еш килмисең. Ләкин мин соңгы 2 ел монда бик еш булгалыйм. Чөнки менә бу бинаның 3нче катында Тасма видео продакшн белән бергә, безнең анда офис, студия, шундый иҗади ниндер урын, мин анда эшлим, иҗат итәм. Анда безнең тусовкалар уза, шуңа күрә мин хәзер еш монда. Һәм шулай әйтергә кирәк, мин КФУда укыдым. Шуңа күрә безнең, мин кергән вакытта ул КГУ иде. Аннары соң мин укыган вакытта анда барысы да үзгәрә башлады. Факультетның исеме дә Икътисад факультеты, экономический факультет, ул Институт управления территориального развитиега әверелде КГУ КФУ булды. Һәм безнең бина двойкада иде. Хәзер менә теге Акбарс банкның бинасында теге яктан кирсәң, без шунда укый идек. Шуңа күрә студент чакларда мин шулай монда еш йөрдек. Без инде гадәттә интервьюбызны гаилә темасыннан кичкидән чактан башлыйбыз. Син соң Казан егете? Мин Казанда тудым, Казанда үстем, Казанда яшим. Казанның үзгәрешен күрдем. Әкрен оператор хәзер шут бәрелмәде. Молодцы егетләр. Группа яхшы. Группа яхшы. Һәм син Казан егете, үзең бик иҗади гаиләдә туасың. Әтиең синең Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Рөстәм Вәлиев. Һәм
бар бит ул теге сәләт турында ике фикер. Мәсәлән, кемгәдер ул коннан пешә диләр, кемдер инде аны үзендә үзе үстерә дип, син үзеңдә ничек тоймыйсың, барыбер син дә музыка белән шөгыльләнәсең. Һәм бу ничектер башка төр музыка булса да, аңа бит ниндидер тойымлау кирәк һәм шул сәләт кирәк. Шулайдыр. Әлбәттә, әтидән күчкәндер инде ул, башкача булмый. Әти гомумән үзенең тормышын тулысынча музыка белән бәйләдек. Ул кичкенә вакытта теге гармунны, бабай гармунны яшәргә, ул гармунны табып, бик кызыксынган инде теге музыка белән, гармун белән ничектер шулай барып киткән. Мин киресенчә теге иртән торасың, уянасың мәктәпкә, әти уйный, тренировка, репетиция, анда кайтасың, ул уйный, кич белән ул берәр нинди чарада, аннан соң йокларга ятасың, анда шундый тавышлар, синтезатор, теге ул наушник кигән, син бары тик теге бармаклар тавышын ишетәсең, ничек тукылдавына клавишларга. Вот, шуңа күрә ул теге һәр вакыт музыкада. Вот, мин аны күреп үстем һәм әлбәттә ничектер сеңгәндер инде ул миңа һәм әти һәр вакыт мәсәлән өйдә берәр уйнаган вакытта да синтезаторда шундый барабан режимы бар. Әйтәдә син ритм ясап утыр әле, мин уйныйм мәсәлән. Кичкенәдән үк анда 4-ме, 5-ме, 6-ме яшь булган вакытта уже ниндидер ритмнар уйнап, ритмнар ясап әти уйнаган һәм нәрсәдер күчкәндер. Син бит үзең дә гармунда уйныйсың. Мин юк инде, Дарья, мин уйныйсың бит инде. Мин сине гармунчы димим, гармунда уйныйсың дип. Я да бик оят. Әлбәттә, кичкенә вакытта анда видеоларда бар. Әти 93 елда Америкада булып кайткан иде, аннан камера алып кайтты, видеокамера. Ул әлбәттә ниндер мөгъҗиза иде. Син башта төшерәсең, аннан соң видеокассетага кертеп, иске телевизорда карыйсың. Вау эффект иде ул. Һәм бик күп истәлек сакланды һәм шул истәлекләр арасында бар видеолар, анда әти миңа тальян тоттырып, анда суданы уйнатайды, ниндер гади берләрне. Нәрсәдер уйный беләм. Әтиң өйрәтте. Син әле музыкаль мәктәптә дә музыкаль мәктәптә укыдым. Башта мин фортепиано классына кергән идем. Аннан соң 3 елдан соң барыбер баянга күчерделәр. Әйдә инде, давай, баянда уйна дип. Мин музыкаль мәктәптә бик яхшы укучы түгел идем, уртача укып бетердем. Ниндер музыкаль теорияны беләм инде, базовый. Һәм менә Рөстәм абыйларның чыры, ул бит миңа калса, мәсәлән, бар әдәбиятның алтын чыры, һәм миңа калса менә безнең музыканың алтын чыры нәкъ менә шул вакытта иде. Анда шул кадәр көчле музыкантлар, җырчылар, башкаручылар һәм хәзер дә ничектер классика дип санаган артистлар нәкъ алар вакытында. Һәм гастрольләр турында да синең подкастта сөйләгәнең бар. Әти ойлап гастрольләргә китә иде дип. Менә синең берәр теге сәхнә арты балалары бар бит. Сәхнә артында үстең дип әйтә алабызмы без сине? Гел йөридек әти белән бергә, анда нинди концерт булсынмы, сабантуй булсынмы, анда бик күп истәлекләр сәхнә артында әтинең чыгышларын карап. Истәлектә шундый кадр, син сәхнә артыннан, син менә бу кырыйдан карыйсың. Кулисадан тамашачы буларак түгел, менә кулисадан карап үскән бала мин шулай артистларның чыгышларын. Бу инде билгеле факт, син иҗади исеме булган гаиләдә туасың икән, сиңа бары беренче чиратта карыйлар, менә бу моның улы икән дип. Һәм ниндидер кайбер җирдә моңа скидка бирелә, кайбер җирдә киресенчә менә аның бит әтисе шундый. Менә ул үзе ничек мондый музыкант микән, кем микән дип. Һәм Нурбәкнең әйткәне бар, кайчандыр миңа тоела башлады. Минем бөтен алган русча әйтәм инде заслугаларым әтиемнең исеме булгач дип. Һәм мин моннан бер мизгелдә хәтта качасым килде, мин Питерга киттем дип. Менә синең ничектер андый хисләрең бар идеме? Авыр әйтергә, чөнки мин еш кына теге минем әти Рөстәм Вәлиев дип әйткән вакытта, шулаймы? Күп кеше аның турында хәтта белмидер. Теге музыка өлкәсеннән дә кешеләр. Бары миңа калса инде татар дөньясында, бәлки шулайдыр. Иҗат дөньясында. Мин үскән вакытта әти музыкант булуын бик теләмәде. Карьерасы бик
шундый яхшы дәрәҗәле булса да, ул бик күп авырлыклар булган инде барыбер теге гастрольләргә йөреп һәрвакыт бик авыр эш, баян күтәреп һәрвакыт. Һәм ул миңа әйткән юк инде, син лучше нормальный бер әйбер белән шөгыльлән, анда берәр кайда директор бул анда. Аның карашыннан ул шулай күренгәндер. Барыбер һәрбер анда һөнәрнең, һәрбер профессиянең үз авырлыклары бар. Шулай әйткәне бар иде. Һәм мин чыннан да мин укыдым КФУда, мәсәлән, экономический факультетта, ләкин укыган вакытта барыбер менә без хәзер синең белән Unix концертлар залына якынлашабыз. Мин күп вакытны анда уздырдым. Без КВН уйнадык, 5 ел бик яхшы уйнадык. Анда студентлар лигасының чемпионнары идек, КФУ лигасының чемпионнары идек. Студвесна, анда чыгышлар һәм әйтергә кирәк, безнең әти белән беренче шундый чыгыш монда барлыкка килде. Студвеснага без уйлап таптык номер. Мин битбокс белән шөгыльләнә башладым. Битбокс ул авыз белән инде ритмнар эшләү анда. Типа шулай, мин хәзер шөгыльләнәм. Вот, әти, мин уйлап таптым шундый номер. Әти баянда уйный төрле мелодиялар анда. Шундый попури булды. Современные мелодиялар анда, заманча инде татар милли көйләре. Мин битбокс ясам, ул уйный. Әшә шундый фурор булды, бөтенсендә дә ошады, анда без инде урын яуладык, анда республиканский студиясында. Менә син КФУга укырга кергәндә шуннан да икътисад белән шөгыльләнергә телидеңме? Мин гомумән башта кергән идем КФУга, монда ВМК дигән факультетка. Мин 1 ел укыдым. Ул программистка мин укыдым. Мин аңладым, бу вообще минем өчен түгел бу. Һәм 1 ел укыганнан соң мин күчтем яңадан 1нче курска кирдем экономический факультетка. Монда теге күбрәк гуманитарный фән булгач, миңа Unix-та йөрүләре, КВН уйнарлары җиңелрәк иде. Һәм шуңа күрә ничектер экономический факультетта мин укып бетердем аны. Менә бу факультетта әле бәлки теге иҗат ягы да яхшы. Мин инде 1 ел укыгач ВМКда инде күрдем. Менә анда юрфак иде, экономфак, булар теге иҗатта бик көчле, ВМКда бик көчле иде. Ниндер барбер бит инде бар шундый звездные факультетлар, анда студиясында һәр вакыт җиңүче һәм эконом чемпион диләр иде һәр вакыт. Алар хәзердә бик көчле. Алар хәзер дә бик көчле, Аллага шөкер. Супер. Мин бик шат. Һәм инде мин киләсе локациябызга күчергә тәкъдим итәм. Һәм анда инде шул студент чоры турында күбрәк сөйләшәбез. Ярар, әйдәгез киттек. Җәяү барабызмы? Дамбага кадәр. Әйдә җәяү барабыз. Син икенче локация буларак Ленин дамбасын сайладың. Шулай. Нәкъ шулай. Сәер урыннары, Казанны су янында булса иде. Без аскарак төштек, әле монда мотор урыннарда бар, монда велодорожка уза, пешеходная дорожка. Ничек яратасың әлеге урынны? Кай вакыт җәяү барам үзәккә, кай вакыт сәпиттә. Мин яшим кварталда. Шуңа күрә менә бу дамба, бу күпер тоташтыра менә теге үзәкне һәм мин хәзер яши торган районны. Һәм монда менә шундый күренеш, бик матур, Казанның бөтен яклары күренә, үзәге дә Казан кирмәнендә монда. Кремль дамбасы, сез аны шулай ук Ленин һәм Кизик дамбасы буларак белә аласыз. Казан шәһәре ишегендә Казан су елгасының уң һәм сул ярларын тоташтыручы гидротехник инженер транспорт корылмасы. Кремль дамбасы шәһәрнең Киров һәм Мәскәү районнары аша салынган. Дамбаның сул ярында Казан кирмәне, цирк һәм үзәк стадион урнашкан. Казан суның уң ярында ярым утрауда Казан формасында Казан гаилә үзәге урын алып тора. Тарихка күз салсак, 19 гасыр ахырына кадәр әлеге күпер аша Кизик һәм Кәҗә бистәләре бәйләнгән. Әлеге дамба төзелеше 1890 елда башлана. 1915 елда дамба киңәйтелә, машиналар йөрү өлешен агач тумбалар белән әйләндереп алалар. Совет чорында дамба Ленин исемен йөртә башлый. 1926 елның язында рекордлы язгы ташкын Ленин дамбасын күперне тулысынча җимерә. Ләкин тиздән ул торгызыла. 1950 елда Ленин дамбасындагы агач күпер капиталь терәкле тимер бетон белән алмаштырыла.
Советлар Союзынан соң дамбының рәсми исеме Кремль транспорт дамбысы дип үзгәртелә. Исемнәр алмашуга карамастан матбугатта һәм рәсми документларда Ленин дамбысы дигән билгеләмә бүгенге көндә дә еш кулланыла. Хәзер инде студент тормышың турында сөйләшик. Так. Син актив рәвештә КВНда катнашасың. Әйе. Байбулат белән сез Фәрхәт һәм Фәрхәт юмористик шоу дим инде. Әйе. Туран белән шикәрне проектын ясыйсыз. Һәм гомумән менә ул вакытта син күбрәк юмор яклы кебек идең. Әйе, шулай. Гомумән бүтән дусларым, мин хәзер без алар белән Сәләт оешмасында таныштык. Сәләт лагерендә без анда танышып, анда КВН уйный башладык. Ләкин нәкъ шул теге Сәләт дусларым белән ул бер кемгә дә теркәлмәгән, бер нинди оешмага теркәлмәгән, шундый теге инициативада шундый проектлар башлап җибәргән идегез. Әйе, миңа калса андый теге бүтән проектларда, әгәр дә аны менә шулай дуслар бергә булдырса, русча әйткәндә анда химия булса, эчендә без дуслар идек, безгә һәрвакыт бергә күңелле иде, без һәрвакыт бергә шаяра идек, анда мемлар карый идек, YouTube карый идек, һәм рәхәт иде бергә. Шуңа күрә ничектер менә ул шундый барлыкка килде, һәм анда без 5 кеше барыбыз да төрле. Аннары барыбер бу проектлар бит алар туктала, һәм менә аның тукталуы нәрсә белән бәйле ул? Теге сез үстегез, яисә сезнең ниндидер теге инде эш дигән әйбер барлыкка килдеме? Ул ничек башланып китте мәсәлән, Фәрхәт һәм Фәрхәт? Теге по приколу дип әйтик инде. Булай гына менә әйдә төшерик әле мондый әйбер, әйдә төшерик әле. Тиз генә төшердек. Ул уңышлы иде, әйе, ул локально теге бик популяр иде. Үзебезгә кызык булган вакытта без аны төшердек. Аннан соң ничектер кызыгы беткәндер инде һәм ул үзе ничектер шундый табигый, ничектер естественно ул бетте. Без теге очрашып, әйдә битерәбезме? Юк, ничектер булай үзе шулай килеп чыкты. Хәзер сез инде миңа калса теге яшь чакта барыбер ул бит сиңа бусы да кызык, бусы да кызык. Аннары инде син приоритетны кайсыдыр якка бирәсең дә. Әлбәттә. Синдә ул музыка Байбулатта ул кино, һәм инде теге аның нәтиҗәсе булсын өчен син күбрәк шуның белән эш итә башлыйсың. Әйе, күбрәк түгел, гомумән үзеңнең тормышыңны, бүтән вакытыңны шуңа башларга тиеш. Һәм Сәләт турында әлбәттә инде сөйләшәсек. Әйе. Беренчедән инде без әле генә башлаттык. Син Сәләткә бала буларак килдеңме, яисә Әйдаман булып килдеңме? Без бу фактны төгәл тикшерә алмадык һәм бала буларак килгәндер ул дигән фикергә килдек. Әйе, беренче тапкыр Сәләткә мин эләктем 2006 елда. Сәлкеш буларак Сәләт Раушан аланына эләктем дә һәм шул вакыттан башлап мин әлегә дә Сәләт минем тормышымда янәшә бара. Бу күңел тартуы әлбәттә теге җәй көне бер форумга мин барам. Миңа ул кирәк. Ул булмаса җәй булмас. Нәрсәдер җитми кебек. Шуңа күрә 5 көнгә анда биләргә барып кайту ул шундый рәхәт. Һәм әлбәттә иң мөһиме әйтергә кирәк шуны, иң зур рәхмәт Сәләткә кешеләр өчен. Һәм минем күп кенә дуслар хәзер, күп кенә анда иҗатташ дуслар алар Сәләттә танышкан, Сәләттә очрашкан кешеләр. Синең шундый кызык фраза әйткәнең бар Сәмрух ел премиясендә. Так. Мин елга бер тапкыр режиссер булып эшлим һәм ул Сәмрух ел премиясендә дип. Шулай килеп чыкты, әйе, ничектер. Менә үзеңне син перформер буларак, режиссер буларак тоясыңмы? Син үзеңне шулай дип билгели аласыңмы? Мин точно режиссер түгел инде. Бу чыннан да елга бер теге җәй көне барган шикелле елга бер тапкыр. Монда да бер. Анда ул Сәмрух премиясын зур команда булдыра. Мин теге бер үзем чакырылган режиссер, бер үзем барысында эшли түгел. Анда теге бүтән чарада шулай инде. Юк, бүтән чарада шулай. Но анда бик сизелә ул теге командная работа дибез. Кайбер проектларда әйе, шулай. Мәсәлән, менә бу елны без әтигә багышланган аккомпаниатор дигән кичәне ясаган идек. Бу минем өчен шундый беренче адым иде, теге перформер буларак. Нәвәсләр җырлар сюжет итәсез, Илгиз белән булсынмы, Зәринә белән булсынмы. Без гадәттә музыканы кем язганын белмибез. Бу факт. Син бик кызыксынсаң да, ул яисә истә калмый, яисә аны ничектер теге композиторны инде
күтәреп чыкмыйлар диммесең. Ә син теге номерларда да, мәсәлән, инде чыгыш ясыйлар алар. Син алар белән бер сәхнәдә. Бу күмәк чыгыш, чөнки бу күмәк эш. Заринә дә, Илгиз дә ул бик сәләтле музыкантлар. Илгиз үзе дә телефонында аранжировкалар ясый. Иң мөһиме җыелырга һәм шул менә бергә җыелып, шулай КВНда шикелле химия барлыкка килгән вакытта нәрсәдер килеп чыга. Мәсәлән, миңа еш кына язалар анда, эстрада артистлары да язганы бар. Миңа аранжировка эшләп ал әле. Мин әйтәм, юктыр, наверное. Мин шулай теге заказга ризалашмыйм, чөнки мин алай эшли алмыйм. Миңа үземә кызык булырга тиеш. КВН чоры турында сөйләшкән идек анда, Байбулат белән, Туран белән проектлар турында, Илгиз белән, Заринә белән һәм һәр вакыт менә ул энергия, ниндер дуслык һәм шундый химия, энергия туа шикелле һәр вакытында да миңа калса туды. Һәм тамашачы сизәдер аны миңа калса. Һәм хәзер бик ахмак бер фикер әйтим әле Зинһар. Нәрсә, кар ява башлады? Юк, беренчедән кар ява. Кар ява апрельдә. Икенчедән, мин сездән яшьрәк, кечерәк, теге институт бетерәм, мәсәлән, минем дә ниндидер олы тормыш турында фикерләвем барлыкка килә. Һәм мин менә шундый олы кешеләрне күргәч, сезнең кебек, алар теге ниндидер серьез эштә үзләрен интектереп эшләмиләр. Кайфует. Университетны бетергәч, мин барып бер төрле әйберләр белән шөгыльләндем. Без туйлар да алып бардык, Туран белән, Байбулат белән, анда сценарийлар яздык, видеолар төшердек һәм музыка һәр вакыт янәшә иде. Мәсәлән, кич белән анда бар, ярты сәгать йоклар алдына мин нәрсәдер язып алам. Аннан соң 20-нче елда пандемия булды, ковид, коронавирус. Дөнья туктады, ниндер эшләр бетте, бөтен анда проектлар. Как раз мин үз-үземә әйттем, менә бу 20-нче елда 30 яшь тулды. Мин все, туйлар алып барасы килмей. Үзем музыка белән шөгыльләнәсе килде. Һәм Нурбәк чакырды Саксык дигән перформансны куярга. Ул әйткән иде, иң мөһиме ул процессны куяртырга, нәтиҗә турында хәзер уйламыйк. Нәтиҗә нинди була, шундый була. Безгә иң мөһим менә хәзер менә бу процесс. Шуңа күрә сеңеп калды. Мин бәлки аны аңлый идемдер. Теге КВН уйнаган вакытта да, Фәрхәтне төшергәндә дә, ул чыннан да шулай булгандыр. Процесс мөһимрәк иде нәтиҗәдә. Традиция буенча һәр тапшыру саен без кунагыбыздан бүләк качырабыз. Так. Һәм менә исламнан да сезгә бүләк калдырабыз. Менә шундый салкын көннәрне. Хәзер декабрь шикелле кар ява, ләкин декабрь түгел, хәзер апрельнең уртасы һәм менә без туңабыз хәзер. Җылыныр өчен мин бик яратам кахва. Мин көн сайын фильтр кахва эчәм, ул шундый бик каты. Кемдер бәлки яратмыйдыр аны кахваны. Ләкин монда миннән дрип кофе, дрип кофе бик яхшы, сыйфатлы, тәмле. Һәмдә Кайнар. Мин яздым, Малси Music, Казан 2025. Вот, без аны калдырабыз. Да, чашы янында. Безнең артыбызда Казан гаилә үзәге. Менә уң ягыбызда пандус, һәм шул пандус янында сез бүләкне эзли аласыз. Нәкъ шулай. Нинди урын бу? Сөйләле, без монда беренче тапкыр. Без хәзер Яңа Савин районында, бу сквер школьников дип атала икән, әле генә белдем, чөнки бу ниндер зур парк түгел. Бу шул панелькалар арасындагы квартал Яңа Савин районы. Монда гомумән әйткәндә минем әле хәтеремдә ул бик күп кенә сазлыклар иде, күлләр иде. Вот аларны өеп инде монда теге үйләрне төзи башладылар, ләкин кайдыр менә шул теге символ сакланган, ул сазлык булмаса да инде хәзер шундый күл, монда акчарлаклар, үрдәкләр йөзеп йөри. Сайын җәяү барабыз, кызымны илтәм садикка, мәсәлән, анда. Бу шундый просто повседневный индер шундый урын. Укучылар сквера Казанның Яңа Савин районы Меридианный урамында урнашкан сквер школьников, ягъни укучылар скверы Казаныбызның иң тыныч һәм рәхәт урыннарының берсе. Әлеге исемне бакчага 2016 елның мартында тапшыралар. Паркның бер башында 177 номерлы лицей урнашкан, ә икенче ягында 99 балалар бакчасы урын алып тора. Бакчаның нәкъ уртасын кичкенә генә күл бизәп тора. Монда инде теге иҗат темасын дәвам итәсе килә әсрәк.
Сіз көп кенә җырлар булдырасыз, яңа җырлар чыгарасыз һәм күптән түгел бит әле Карап җыры 2 премияда шорт-листка керде, ялгышмасам. Әйе, шулай. Теге музыкант булмагач, мин ул премияларны яхшы белмим. Нәрсә аңлата һәм аның бийеклеген инде бәлки үзең сөйләп җибәрерсең. Шынлап әйткәндә, мин дә үзем белеп бетермимдер, чөнки беренчедән бу видео премия, бу клип, аны Тасма дигән видео продакшн бар, тоже безнең якын дусларыбыз, Анвар Аразов, аның командасы, аларның инициатива иде, бу клип, бу җыр аларга бик ошады. Һәм алар үзләре тәкъдим иттеләр. Алар үзләре тәкъдим иттеләр, аларның идеясы, алар үзләре тулысынча финанс яктан да, ресурс яктан да барысын да төшерделәр. Мин просто булышып йөрдем анда. Машина кирәк, машина мин водитель буларак, анда ашауны китереп съемочный төркемгә. Шулай гына йөрдем булышып. Максимально менә шулай булыша алдым бу клипка һәм алар үзләре бу премияга җибәрделәр бу видеоны. Шуңа күрә бу әлбәттә иң беренчедән аларга бик зур рәхмәт. Үзегезнең музыкагызны язганда, син инде менә подкастта да, башка интервьюларда да сөйләгәнең бар. Без аны менә утырып ниндидер хәзер без заманча татарча трек язабыз дип түгел. Һәм менә үзегезнең ничек бара ул, шулай туа музыка. Ләкин шулай да җырлар, музыка язганда сез нинди дә булса аудиторияны күз алдында тотасызмы? Мәсәлән, без яшьләр өчен ясыйбыз, без балалар өчен ясыйбыз, без олылар өчен ясыйбыз. Продюсер карашыннан бу сорауга килсәк, әлбәттә алай кирәктер теге. Нинди аудитория, нинди син целевая аудитория, кем өчен язасың. Ләкин минем андый нишләптер юк. Мин гомумән, мәсәлән, әйткәнебезчә инде үстем менә шундый татар классик музыкасындан да Илһам Абдул Шакировлар, анда Әлфия апа Абзалова белән әти бик күп эшләде. Миңа үземә мәктәптә хип-хоп ошый башлады. Как раз мәктәптә укыган вакытта, монда ерак түгел, 155-нче татар-инглиз гимназиясе, мин анда укыдым. Миңа хип-хоп ошый башлады, мин тыңлый башладым хип-хоп, хип-хопта сэмплирование дигән әйбер бар. Син ниндидер иске җырлардан өзекләрне алып, аларны анда алмаштырып, тональностьларны үзгәртеп, син ниндидер яңа әйбер ясыйсың. Ул теге западный җырларда да, рус эстрадасында да һәм аннары соң барлыкка килгән беренче татар рэп группасы Иттифак төркемендә дә ул ишетелә. Анда сэмпллар һәм мин подумал, вау, прикольно. Бу бит нинди шәп. Безнең бит бар бик күп ретро җырлар, аларны да сэмплировать итәргә була. Һәм мин сэмплировать итәргә башладым аларны һәм миңа калса прикольно килеп чыкты. Sound design дигән әйбер бар. Менә шуны гади тел белән минем кебек дилетантларга аңлат әле нәрсә ул. Мин саунд дизайн белән теге хобби буларак кына шөгыльләнәм. Кайбер роликлар, видеороликлар өчен. Ул видеороликлардагы тавышлар музыкадан башка, мәсәлән, интершум, аны син, мәсәлән, үзең микрофон алып, анда рекордер алып, урамга барып, тавышлар яздыра аласың. Теге ничек без атлыйбыз, ничек без ашыйбыз. Enter белән ясаган ролик, без Казан тавышларын, без аны шундый импровизация булды ул. Бернинде план юк иде, без Урам паркына бардык, анда Кирмен янына бардык, Бауман урамына. Мин просто тавышлар яздырып йөрдем дә, шулардан җыеп, ниндидер ритмический шундый рисунокка җыеп, ниндидер нәрсәдер килеп чыкты. Химия лабораториясы бар бит анда, колбалар анда, бу просто тавыш белән шундый ниндидер лаборантлар, экспериментаторлар саунд дизайн белән шөгыльләнә. Менә спектакльләр турында сөйләшәсем килә. Беренчесе менә аккомпаниатор. Син аны әтиңә багышладың. Һәм әңгәмәдә шулай ук сез әтиләрегез турында сөйлисез, ялгышмасам. Син әтиң турында гомумән күп сөйлисең. Менә спектакльләрдә да, ниндидер постларда да, һәм шундый мәхәббәт белән, һәм шундый ихтирам белән, нәкъ менә теге әти буларак та инде әтигә һәм ниндидер иҗатчы буларак та әтиңә. Менә моның максаты нинди? Театр дигәндә, бу инде күбесенчә моң театр мәйданчыгы белән бәйле, әйткәнемчә, сак-сак перформансыннан башланды ул. Аннары соң күп кенә спектакльләр өчен мин кайдыр музыкант буларак, кайдыр композитор, саунд дизайнер буларак катнаштым. Менә әңгәмәдә инде ул без анда Нурбек һәм Сугдер Улудуп белән бергә теге актерлар буларак та теге катнашучылар булдык ул спектакльдә.
Монда әти тематикасы, білмеймін. Мен башта ул спектакль башлаган вакыттан Нурбек әйткән иде, ул Әлфия апа Авзалова турында спектакль булырга тиеш иде. Аның фикере буенча. Аннары соң режиссер белән очрашкач, анда команда җыелды. Һәм режиссер әйтә, сине бит Әлфия апа түгел әлегә, менә әтиң белән мөнәсәбәтең кайгырта күбрәк. Әйдә менә нәрсә сине кайгырта, шул турыда эшлик. И миңа да ничектер ул кызык иде, чөнки әти турында үземнең мөнәсәбәтем турында сөйләгән юк шикелле. Чөнки ул ниндер бик, как сказать, шәхси эштә булган әйберләр, ул бик авыр аны әйтергә. Ләкин ничектер теге әтиләр турында башланып китте ул спектакль, ниндер анда булды шундый пробалар, ниндер экспериментлар, импровизациялар. Һәм режиссерга күрсәткән вакытта ниндер эскизларны, хоп, мин дә әти турында сөйләдем, Сугдәр әти турында да сөйләде. Һәм шул вакыт режиссер әйтте, бу вообще прикольный бик ход. Вот, һәм без җыелдык, яхшы гына команда белән, син белгән. Нурбек, Йылдыз, анда Йылдыз Миннуллина, Зөлфия Илкаева, рәссам, Ильяс Фархулин, музыкант, фотолар белән бергә без җыелып, мәсәлән, әтинең гармуннары күп кенә еллар ята иде, ничектер эшсез. Мин кай вакыт, белмим, анда елга берничә тапкыр килеп, аларны карап китә идем. Анда без аларны чыгардык, алардан инсталляция ясадык. Мин аз гына хәзер күбрәк уйный башладым гармуннарда, ничектер нәрсәдер үзгәрә башлады. Һәм менә әтиеңнең музыка кораллары турында синең каядыр сөйләгәнең бар, алар шактый күп, һәм алар сакланган сездә, һәм аны теге сатып алырга теләүчеләр дә булган. Ләкин син аны үзеңдә саклыйсың. Әйе, алар безнең гаиләдә сакланыла. Тинең коллекциясе бик зур, анда гармуннар, тальяннар, хромкалар, кичкенә гармуннар да, фурайлар. Һәм нишләптер теге мизгелдә аны сатасы килмәде. Ни өчен дип әйтә алмыйм. Бер яктан карасаң, гармуннар алар уйнарга тиеш, яңгырарга тиеш. Икенче яктан бу бик зур истәлек, бик зур коллекция. Хәзер как раз менә аккомпаниатордан соң ничектер беренчедән алар спектакльдә катнашты ул гармуннар. Алар яңгырады, алар инсталляция буларак күренделәр. Шуңа күрә теге әтинең истәлеге, әтинең гармуннары яңгырый. Просто башка кешеләр уйный ала, аны бит теге обязательно сатырга кирәк түгел. Сен аны студияга алып килеп, кемдер уйный ала, мәсәлән. Һәм инде хәзер үземнең гаиләң турында. Хатының Лилигә инде татарча, ләкин Лиля дип әйтәсе килә, яләшкән кебек. Сез инде мәктәптә укыдыгыз. Без мәктәптә таныштык, әйе. Һәм аннары әле институтта да бергә укыдыгыз. Әйе, ул да экономда укыды. Нишләптер гомер буе сезне сәләттә танышкансыз дип уйлаган идем. Юк, без таныштык мәктәптә, без беренче класстан бергә укыган идек, төрле класслар, төрле сыйныфларда. 9нчы класстан соң анда сыйныфларны утап, ниндер физмат класс, ниндер класслар барлыкка килде дә, без бер класста укый башладык һәм шунда якынрак танышып. Ничектер шулай барысы да башланып китте шунда мәктәптә 10нчы класста. Һәм исламның тормыш иптәше шулай бик актив, ул парк и скверда эшләйде. Әйе, ул дирекция парков скверда арт-директор буларак 5 ел, 5 ел эшләде. Вообще теге дирекция барлыкка килгән вакыттан ук. Һәм хәзер инде ул Мәскәү базарын алар шундый заманча мәйданчык димә инде, ул шулай базар булып калачак, ләкин инде үзенчәлекле базардан тыш, менә булай гына килеп тә вакытны яхшы уздыра торган урынга әйләндерәләр аны. Әйе, сезнең бит тәбрис белән булды инде интервью. Без анда барып кайттык, ләкин әле ачылмады менә базар. Ачылмады, әлегә дә ачылмады, тиздән ачылачак. Аларның теге арт командасы эшләр, ул чыннан да яңа урын булачак. Һәм синең кызыңның исеме бик кызыклы. Һәм матур. Мына үзегез анда исем бит гомумән юк. Бала көткән вакытта без Лиля белән карыйдык бер сериал. Очень странные дела дип атала. Анда төп рольне, аннан да балалар уйный иде, төп рольне бик сәләтле актриса Милли Бобби Браун дип исеме. Ну, Милли ул теге Америкада яшәүче Милли. И без что-то Милли. Туктали, Милли, аны бу бит
ну татар сөзі милли бізге бик ошый и бу ничектер безнең калды истә безнең башка вариантлар бар иде но милли ничектер күңелгә бик ятты Милли теге басымы икенче җиккә милли тугач без икебез әйтек юк бу милли точно ничектер ул шулай үзе сайлады исем. Үзе сайладым шулай ничектер. Без милли дип әйттек инде шуңа правильно дип кайтты. Хәзер миңа инде берничә кеше әйтә, минем кызым тугач, миндә милли дип атыйм аны. Сез әле сәяхәт итәргә яратасыз. Әйе, сәяхәт итәргә яратабыз. Һәм әйдә теге гомумән хәзер сәяхәтләр турында сөйләшмәбез, синең аның турында сөйләгәнең бар. Ниндидер топ 3 син булган һәм синең исеңдә калган урын. Ну, беренче тапкыр без Сәләт белән бергә шулай ничектер килеп чыкты. Проект Сәләт Австралия дип аталган. Миңа 19-20 яшь вакытта без беренче тапкыр Австралиягә эләктек. Ул бит инде вообще вау. Хәзер дә теге елларда Хәзердә вау. Хәзер дә вообще вау. Теге елларда шулай вау иде. Австралия, әлбәттә, мин Австралиянең бер генә шәһәрен күргән кеше, конечно, теге. Даже Сиднейда булмаган кеше, ләкин миңа бик ошады. Вот Австралия дип әйттек. Австралия тагын 2. Миңа ошады теге елны без барып кайттык Ташкентка. Ташкент булсын. 3 көн матур шәһәр, тәмле ризыклар. Плов, просто көн сайын плов ашап. Булсын ул Ташкент, һәм булсын ул Канададагы Банф дигән парк. Һәм инде безнең ахырда бирә торган сораубыз. Так. Без һәр кунагыбыздан аның тормыш принцибын сорыйбыз. Ниндидә менә син үзеңә ниндидер нашла принцип девиз буларак кабул иткән бәлки фраза, бәлки сүз, бәлки мәгънә ниндидер һәм син менә шул мәгънә белән тормыш буйлап барасың. Ул баналь булса да ничектер үзеңне тыңлау, үзеңне ишетү. Мин мәсәлән 30 яшымда гына мин юк туктале ислам син бит музыка белән шөгыльләнәсең килә нишләп син башка әйберләр белән шөгыльләнеп йөрисең диеп миндер курыкмыйча башка юл белән сине тарткан юл белән китү. Шуңа күрә ничектер барыбер үзеңне тыңларга кирәк, үзеңне ишетергә һәм нәрсәне булса да эшләп карарга. Принципым ул юкмы белмим. Һәм Бик яхшы принцип. Әйе. Менә шулдыр иң мөһиме. Һәм су эчәргә онытмагыз. Су эчәргә. Әйе. Мөһим. Ну просто көн дәвамында су эчәргә, ул мөһим. Особенно син кахва күп эчсәң, су эчәргә кирәк тагын. Водный баланс. Водный баланс. Һәм инде менә шундый рәхәт, күңелле ноктада без әлеге интервьюны тәмамлыйбыз. Бүген һава торышы ничек кенә безгә комачауларга тырышмаса да, без барыбер булдырдык. барыбер йөреп чыктык үзебезнең маршрутыбызны. Рәхмәт сиңа, Бикзур Ислам. Рәхмәт Талия, рәхмәт тамашачылар. Лайклар куегыз, нәрсәндә комментарийлар языгыз.